Хайырлы күн, дуслар, сезне Татар каналы бүгенгесе көндә сәламли. Мин аның авторы булам, Рәсим булам. Шушы кыскача гына әйтеп киткәндә Татар каналы ни өчен кирәк һәм нәрсә өчен ясалган дисәк тә, танышып китәсе килә. Шушы танышу хөрмәте буенча сезгә видео язма калдырасы килгән иде. Әлбәттә, үзебезнең йөзебезне күрсәтсәк, кем икәнебезне аңлатсак, безгә ышаныч күбрәк булыр. Ышаныч күбрәк булса, халык әлбәттә кирәк дип санар һәм шуңа күрә килеп кушылыр безгә дә. Беренчедән дә Татар каналы әлбәттә шушы булган вакыйгаларга, яңалыкларга карашлы безнең үзебезнең мнение тугачтын үзебездә тотып торасы килми. Шушындый канал дисәк инде, көндәлек дисәк, шушы блогта бүлешәсе килгән иде, шуның өчен ясалган канал булып чыга инде бу. Беренчедән, икенчедән дә әлбәттә дуслар тәкъдим итте, әйдә, менә хәлеңнән килсә, давай шушы каналны алып бар. Берәр нәрсә кызык әйбер килеп чыгыр диделәр. Әлегә чаклы мин белмим ниндирәк контент буенча алып барырга икәнен. Бер генә юнәлеш булмас дип өметләнеп калам. Чөнки үзем мин бүгенгесе көндә эшмәкәр, самый занятый специалист дисәк була. Төрлечә бизнеслар кулланып карадык һәм кайсы бер чакта булган яңалыкларга отрицательный комментарийлар калдырасы килә инде, бүлешәсе килә сезнең белән. Кайсы бер чакта кызыклы вакыйгалар булса, әлбәттә тагын күрсәтәсе килә шушы вакыйгаларны. Сезнең белән шулай бүлешәсе килгәнгә күрә ясалган икенче цель дип әйтегәндә шушы канал бу. Өченчедән дә коммерция ягыннан килсәк, без инде кире какмыйбыз. Әгәр дә канал үзенең юнәлешен сайласа, безгә күп халык килә башласа, безнең белән үз юлын дөрес дип тапсалар инде, безгә бик тә кызыклы булыр бу. Һәм алга таба инде шулай алга таба бергә барыбыз дип уйлап калабыз. Коммерция ягыннан дисәк инде өченче цель була инде бу. Реклама дисәк, анда кем беләндер бүлешәсе килсә, кайсы бер башка каналларга үзебездән реклама ясасак инде, акча дигән әйберне бүгенгесе көндә кире каккан юк. Без инде үзебез коммерсант булсак та кире какмыйбыз. Әлбәттә, шушы хөрмәткә лаеклы булып, сездән дә лайклар, комментарийлар көтеп калабыз. Һәм инде критик яктан да язып калдырсагыз, без инде риза. Чөнки критика дигән сүз безне алга алып барачак. Без не дибез инде, мин чөнки әлегә баягы мин үзем генә булсам да, тора бара әлбәттә команда җыелыр. Рәхмәт барыгызга да, кушылыгыз безгә. Шулай астан да лайкларны онытмагыз. Исән сау булыгыз.